Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы. Студиядә Илдар Кыямов. Бүгенге хөрмәтле кунагыбыз Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, шагыйрә, журналист, СССР һәм Татарстан Республикасының Язучылар берлеге әгъзасы Шәмсия Җиһангирова. Хәерле көн, Шәмсия. Хәерле көн. Шулай ук телевизор караучылар белән дә исәнләшеп алыйм әле. Менә үзегез гомер буе радиода эшләгән. Шәмсия ханым, менә сез бераз гына шигъри әдәби иҗаттан читләшеп, әз генә төбәкчелек белән мавыгып алгансыз. Ул да булса үзегезнең туган авыл тарихы, бакый бул байык дип атала. Менә моңа кирешеп китү ничә кирәк булды? Бөтен кеше дә бит әле авылдашлар әйтә инде, менә син шунда йөрисең, яз әле диләр, сорыйлар, халыкның кызыксынуы зур. Ә менә сез ничектер үзегезне җиңеп шушында кергәнсез. Ничек булды? Бу чыннан да үземне җиңү булгандыр, чөнки мин моңа үзем теләп ирекле рәвештә алынмадым. Мәҗбүрият аркасында алындым дип әйтергә кирәк. Чөнки ниндидер төбәкнең тарихын язар өчен тарихчы булу гына да җитми. Тарихчыларның да төрлесе бар. Әйтик, минем авылым турында тарихчылар бик үзен яхшы тарихчы дип санаган кешеләр дә белеп бетермәскә мөмкин. Мин университетта укый башлагач, дөресрәге, оннан алда да гел бабайлар, әбиләрдән сырарга ярата идем, сорый идем һәр вакыт. Авыл каян килеп чыккан, чишмәләр, безнең авылда чишмәләр бик күп. Университетта укый башлагач инде Гомәр ага Саттаров шул авылларны җәйгә менә тик йөрмәгез, авылларның тарихларын өйрәнегез дигәчтен, мин якын тирә, безнең ул вакытта бер колхозда 4 авыл иде, шул авылларны йөреп чыктым. Ул вакытта әле безнең аксакалларыбыз, ак әбиләребез исәннәр иде. Һәм алар минем күңелемә сеңеп калган. Ниндидер кайчанда булса китап язырмын, буларны язып куйым әле дигән гамәлем булмады. Күңел дәфтәрендә. Күңел дәфтәрендә. Инде еллар үтеп бара торгачлы, минем энекәшем Эчке эшләр министрлыгының генерал-лейтенанты Дәүфит Хамадишин, ул авылдашлар белән сөйләшкән булган, менде җыелышта авылда һәм китап язу турында сүз чыккан. Миңа ул әйтәйин, менә китап язырга кирәк, авылның китап тарихын язырга кирәк. Мин мәйтәм, тарихчы түгел, ул әйбергә алына алмыйм. Чөнки ялган тарих язып, бер нәрсә дә түгел, ялган тарих язып калдыруга мин каршы. Без шундыйрак заманда яшибез һәм элеккегә дә минем шигем бар. Чөнки менә без элекке тарихларны карыйбыз, бит әйтик, татар тарихында күпмедер дәрәҗәдә бозылган, дөреслеккә туры килми дип әйтәбез. Тарихны кем яза? Менә шуннан тора. Без аны хак тарих дип кабул итәргә мөмкин. Хак тарих дип кабул итәбез бит инде. Менә борынгы китапларны алгачтын дөрес язганнардыр дип әйтәбез. Һәм мин инде бик озак ризалашмадым. Көннәрдән бер көнне әйтә инде бу менеп төшәле минем янга да, ул Кремль урамыннан шуңа кабырлык утырадыр бит, офисында, офисның начальнигы булып эшләде озак еллар, җитәкчесе булып. Мендем, анда бер кеше утыра. Менә ди ул китап язган, авылы турында да юка гына китап, шулай форматы да, икенче форматта. Бу безнең күршегенә Бакалы районының бер авылыннан булып чыкты. Безнең анда бер давалый торган бер әби бар иде, нык кичкенә иде, мин әз генә хәтерлим. Мен әйтәм, шул әби кирдеме китабыгызга димен. Юк ди, мин аның турында белмим ди. Ничек әйтәм, сез авылыгыз турында китап язгансыз, әйтәм. Үзегез әйтәм, белмисез. Энекәш әйтә инде, менә ул ди безнең шәҗәрәгә 2 буын өстәп алып килгән. Энекәш минем Хамадиша баба ягыннан шәҗәрә ясаткан иде. Менә ди тагын 2 буын өстәп алып килгән ди. Һәм шушы буыннар буенча авылга нигез салучы кешеләр безнең шушы Хамадиша бабайлар ягыннан нәсел булып чыга. Мин моны шунда ук шигастын алдым. Мен әйтәм, сез моны нинди тарихи чыганакларга нигезләнеп бу әйберне әйттегез, әйтәм. Һәм ул аңлап алды, ахрысы минем тел төбемне, минем ашыгадырым китәсем бар диде дә. Энекәш әйтәм, менә шушы 2 буын өстәгән өчен ул хайран гына матур гына акча да сораган инде. Мин әле аңа әйттем, димәк, әйтәм, сез акча әйтәм түләсәләр, кемнедер хан нәселенә дә чыгарга мөмкин бит инде, булай булгачтын дим. Һәм инде ул чыгып киткәч, энекәш әйтәм, менә син язмагачтын, шулар яза инде. Шушы сүз миңа җитә калды, һәм мин бу эшкә алынырга булдым. Әмма миңа бик тә кулай булды дип әйтергә кирәк. Архив материалларын минем инде энекәшем туплап куйган иде. Әмма архивны туплагачтын да. Аны ничектер? Син нинди генә уңган тарихчы булсаң да, нинди генә уңган китап язучы булсаң да, аларны эзлекле рәвештә әле китапка урнаштыру, кеше аңларлык хәлгә китерү, ул шактый катлаулы һәм җаваплы эш булып чыкты. Ләкин мин моны менә ул миңа
октябрь айында әйткән иде. Сабантуйга китапның презентациясы булады. Тәкъдир итү кичәсе булады. Вакытның тарлыгын мин шамалап торам инде, әмма генерал бит. Бер әйтте, битте. Мин көне-төне шул китап өстендә генә утырдым дип әйтергә кирәк. Һәм мин аны җиңеп чыга алдым дип уйлыйм. Һәм шунысы да бар, без бу эшкә бик соң тотындык. Татарстанда бигрәк тә. Һәм инде шын тарих, кемнәрдер теге элеккеге шын тарихны белүчеләр дә хәзер вакыйлыкка күчеп бетте. Менә шул җәһәттән караганда без бу эшкә бик соң тотындык. Әмма әле шушы соң тотынсак та, менә безнең авылда бик гаҗәеп язмышлы кешеләр бик күп. Ленин орденлылар да бар, башка репрессия корбаннары да бар. Мин аларны һәм бик хезмәт уңганнары да бар. Мин аларны шушы китапка теркәп, мәңгеләштереп калдыра алдым димен. Аллага шөкер димен, Аллага шөкер димен. Бик күркәм, бик матур менә тарихи документлар да бар. Архив материалларын инде әйттегез, җыеп топлап бирделәр дип, тагын менә ниндирәк истәлекләр. Авыл кайсы чорга барып тоташа шуннан башлаган? Авылның мин аны бераз соңрак әйтәм микән инде, хәзер микән, монда бер бик тә җитди, бик тә әйбәт бер документ, архив документы табылды. Ул авылның тарихы 1701 елның 2 июненә барып тоташа. Хәтта датасы. Шул кәгазьгә, әйе, шул монда Сылтанай Ишкәй Карманов дигән бер кеше Сылтанай Исхаков булгандыр инде ул. Үзенең теге өлкәнәю сәбәпле, ул хат язайым патшага, менә минем өлкәнәю сәбәпле җирләремне эшкәртеп бара алмыйм. Бер өлешен шул Сылтанай Исаковка бирергә рөхсәт ала. Шушы ул кәгазь 1701 елның 2 июне белән тамгаланган. Һәм инде Петр I җан исәп ала башлый бит безнең 1719 елларда, әйе, 16 елда башлана инде иратларына, анда да бит әле иратларына гына барлыйлар, хатын-кызларына барламыйлар. Һәм шушы эшләр тотынгачтын инде Сылтанай үлгән була, моның улы Байкым Сылтанаев. Гадәттә бит әтиләрнең фамилия балаларын исемнәрен ул менә шушы язу белән Петербургка килә, үзенең шушы җирләргә биләмәләргә хукукы барлыгын исбатлар өчен. Монда мин инде шактый андый ниндидер сүзләр ишетелсә колагымны ныгыл сак тота идем. Жизнь 1724 елга караган кабер ташы табып алганнар иде, иң борынгы таш дип әйтте дә ул. Аны әллә безнең фәннәр академиясе, әллә Мәскәү, әллә Петербург, ул авыл кешесе бит инде аны алып киттеләр дип әйтә. Инде гел шушы таштан мин төрле чыганакларны карадым. Байыкның тарихын әнә шул теге таш табылганга 1728 елларга илтеп тоташтыралар, ләкин әле беренче кабер ташы барлыкка килсен өчен монда бит кемнәрдер яшәргә тиеш була, һәм беренче җирләнүче кеше булырга тиеш була. Шушы җәһәттән караганда мин менә шул 1701 елгы кәгазь, рәсми кәгазь, авылыбызга нигез салучы кәгазьгә дип һәм исеме дә. Моңа кадәр инде шул бабайлар сөйләп утыралар иде, университетта укганда сөйләттем инде мин аларның бик күбесен, алар барысы да мәрхүм. Әйтәләр инде менә Себер ягыннан Бай Мөхәммәд дигән 3 туган булганнар, Бай Мөхәммәд дигәне байып киткән, шунда килеп урнашканнар, урманнарны кискәннәр дип инде. Бабайлар сөйләгәндә дә хаклык булмаска мөмкин. Аннары соң алар менә монда килеп урнашканда, урнашамаска мөмкин. Мәсәлән, Байыкның бүгенге урнашкан урынында алар булмаска да мөмкин. Чөнки безнең бит инде Башкортстан шигендә ул суны чыгып, Сарашлы дигән елганы әз генә өскә менгәчтен, анда авыл урыннары бар. Ул Башкортстан җирләрендә, бәлкем авылның башлангычы шунда да булгандыр. Инде тора бара, менә бу безнең җир бирелгәчтен, нигә Сылтанайга ул бу тирәгә күчүне мәгъкүл күргәндер, менә елга да бу тирәгә эләгә инде. Менә мин үземчә инде бу хилафлык китермәдем тарихка дип ышанам. Менә шактый гына кызыклы тарих, гыйбрәтле язмышлар да булгандар. Ул бит әле менә ничә 100 еллык тарих, әйме. Анда әлбәттә кешеләр, кеше язмышлары, менә шулар хакында да әйтик әле. Безнең монда гыйбрәтле язмышлар репрессиягә безнең 25 кеше эләгә. Аларның кайсысы төрмәдә вафат була, кайсысы инде менә Сталин вафатыннан соң азат булып кайта. Әмма мин белгән һәм ул безгә ничектер чыбыга ошы туганда әле хатыны ягыннан Шәйхразый дигән бик тыйнак кына бер кеше бар иде. Шул
соғыш вакытында пленга элеге. Мен моны үзем шаккаттым. Аны авыл кешенең күбесе дә белми. Һәм авыл кешеләре элеккеләр әйтә инде, ул немецчә бик яхшы белгән. Пленнан кайткан вакытта. Шактый утырган иде ул. Утырган һәм ул әле авылга әйләнеп кайта ул 48-нче елда гына шул төрмә газапларын берничә тикшергәннән үткәннән соң фильтрация узып 48-нче елда кайткачтын бу тракторда бик намуслы кеше инде, тракторда эшли һәм бу плендагы кешенең авторитеты юк иде. Әле без бала чакта да аңа гел теге шикләнеп карыйлар, ул пленда булган дип шитләп үтәләр иде хәтта ки. Ул шул кадәр дошман булган инде бичаракаем. Пропаганда шундый. Һәм хезмәт алдынгыларын бүләкләгән вакытта кемгәдер анда 1-2 метр тукыма, кемгәдер анда сабын, моңа юк. Моңа кәтүк бирәләр, җипле кәтүк. Бу инде төне буе шуны теге борчылып үзен теге мыскыл иткәннәр, борчылып үткәрәдә. Ул вакыттагы рәис Бадык Садыков, ул безнең Дон орденларының тулы кавалеры, ул колхоз рәисе булып эшләгән вакыт була. Шуңа ул моның якасына килеп ябыша. Мине мыскыл иттегез дип. Инде мәгълүм шылтыраталар, шунда ук район хәбәр итәләр, шылтырату түгелдер инде. Һәм аны кабат алып китәләр 1948 елда. Һәм ул 25 елга хөкем итәләр. Хатыны эзәрлекләүләргә чыдый алмыйча, хатыны Башкортстаннан була. Эзәрлекләүләргә чыдый алмыйча, баласын алып югала инде чыгып. Шул бала ул исемен бераз онытып җибәрдем. Шул Шәйхразыйга шагынрак исемле. Әнисе исемен үзгәрттерә баланың. Инде эзәрлекләүгә нитмичә. Шушы бала Шәйхразый абый үзе 2003 елда вафат була. 2004 елда Мәскәүдән шушы бала кайта. Инде Шәйхразый абый кайтканнан соң икенче кешегә өйләнә. Ул 25 ел утырса кайтмаганда булыр иде. Шул Сталин үлеменнән соң аны инде азат итәләр. Һәм иң гыйбрәтле хәлләрнең берсе, сез аны ишетеп беләсездер әле, дин әһелләренең Құрылтайына 2013 елның 15 августында Кипрдан Мехмет Әділ. Аны инде Пәйгамбәр Мөхәммәд пәйгамбәрнең 41-нче буыны дип әйтәләр. Мин аңа башта үзем сәерсенгән идем, ул чыннан да теге буыннарын алар санап барганнар икән. Аның бабасы 49-нчы буын була инде, бусы 41-нче буын. Шушы Уфага килгәннән соң, Уфада инде вазифалары, эшләре биткәннән соң Байыкка килә. Мин моны кайткачтан гына ишеттем. Менә шундый бер кеше килде, ул сезнең дә туганыгыз туры килә икән. Һәм инде безнең күрәсең шул кадәр сак торалар. Тиз генә хакимият башлыгына килеп җитә, аның килгәнен ишетеп. Һәм киемле кешеләр дә килеп җитәләр. Ул хәтта шәй ишертергә дә өлгермиләр. Моны авыл совет рәисе кабул иткән була. Ул анасының васыяте буенча кабер Байык туфрагын алып кайтып, Кипрдагы әнисенең каберенә салырга Байык туфрагын алырга кайткан була. Зәкиулла дигән бер кеше инде Байыктагы. Аңа килеп әйтәләр, 30-нчы елларда безнең шул эзәрлекләүләр бик нык була инде Байык авылында. Килеп әйтәләр дә, сине үтергә киләчәкләр. Ул шул гаиләсен алып, аның 3 баласы була. Чыгып качалар алар. Иң беренче алар хатынының Орынбурдагы туганнарына барып кунаклыйлар инде, кунаклыйлар. Аннары соң Төркиягә юл алалар. 1 ел дәвамында алар юлда була. Юлдагы менә шушы вакытында Вәлиулла 15 яшьтә була, Әминә 8 яшьтә, Кәримнәре 4 яшьтә. Шушы Әминәсе егылып имгәнә, үләргә дә тиеш була инде. Әмма ул Худайның рәхмәт, үзе инде яңадан әйтә, Худайның рәхмәте белән исән калдырды. Менә шушы Әминәнең улы Мехмет Әдел, алар инде шул башта Төркиядә яшиләр дә, аннары соң Кипрга күчәләр. Ул Әминә бик каты данлыклы ханым була хатын-кызлар арасында. Һәм ул шактый минем якын туганым да булып чыкты менә шушы нәсел, менә шушы әйберне дә. Мин үзем өчен ачыкладым. Һәм инде әгәр саны китсәң, яшен сугып үтергән нәрменә теге кызык бит инде. Хәзер яшен сугып үтергән дигәнне бик сирәк ишетәбез менә. Андый хәлләр анда инде бөтенесе алар аннары соң баранда бар. Шактый күп. Шактый күп. Аннан килеп Шәмсия ханым менә фотоматериалларның байлыгына сокландым. Монда архив материаллары да кергән, бик чиста эшләнелгән. Менә аларны ничек үзегездә төшергәләгәнсездер әле? Бу үзебез төшерү бер хәер. Сез монда иске фотоларга да игътибар иткәнсездер. Саргайып беткән кагазьләргә. Яңартырга кирәк бит ул. Аны табарга кирәк бит әле. Бирсәләр. Мин инде шушы энекәшнең әйткәне белән бу эшкә алынгачтын, үземчә инде бик җиңел генә әйтәм, кайтам да авылның яртысын йөреп чыгам, сөйләтеп димен. Җиңел генә. Фотоларның өйләренә дә әлбәттә инде теге өйләрендә нәрсә саклана.
Әле бит 400 шақырым кайтасы бар Казаннан. Бит әйттем, октябрь айы, аннары соң инде кыш тотынды, кышка кирип китә башладык бит. Кая ул? Мин бер өйгә керәм дә, шуна юк, аша мишеш җибәрмибез. Аннары соң бер кызык, ул инде укытучыбыз мәрхүмә булды. Аның ире механизатор иде, шунда начальниграк та кеше иде инде механизаторлар арасында, үзе укытучы. Ул инде хәзер неде? Миңа башта физик укытырга куштылар. 8 класс бетергәчме инде, 10 класс бетергәчме, ул заманнарда 8 сыйныф кына да булгандыр бәлкем. Нәрсә укытканны белмичә укытып йөрдек инде. Дип куйды бу. Шуннан аннары инде мин белгәндә татар теле һәм әдәбият укытайды, бик әйбәт укытучы иде. Мәйтәм, менә ирегез турында, мин мәйтәм сезнең турда инде үзем дә яза алам димен, ирегез турында димен. Йортына китәдер иде, марҗалар белән йөреп кайтадыр инде. Укытучы миңа. Менә хәзер инде аннарысын кайсы әйтәйин, үзең яз, син бит язучы. Шундый теге шактый кыенлыкларга эләгергә туры килде. Халык белән эшләү кызык ул. Әмма һәм инде бик кызыклы фотолар табылды. Бик кызыклы фотолар. Менә Батыр Гани дигән, ул бит мулла, авылның бик каты данлыклы мулласы иде. Алар фотога бер кайчан да төшмәгән, фотосы юк. Һәм шуның бер фотосы аны күрмәгәндә генә кемдер төшереп алган. Кыш көне шулай. Монда киттем мин аны. Менә шундый әйберләр табып алдым инде. Шуннан да шактый кызык шул. Инде менә булышучылар кемнәрдер ярдәм иттеләрме? Монда бит инде бу җиңел бара торган эш түгел. Ярдәм бирүчеләр. Дәүфит әфәнде күбрәк ягын үз өстенә алгандыр инде. Мин менә теге язуга килгәннән соң, монда аннарысын тотып, менә шушы материал дип бирүчеләр дә булды. Үзләре мәсәлән кайчандыр язган безнең Халиса Сәхибәреева дигән менә бик актив инде укытучы, ул безнең ул шактый гына кешеләр турында язган булган, аның материалларын мин үз исеме белән үз керттем, ул язган әйберләрне мин аңа бит инде хакым юк. Булай теге китапны бергә утырып, икәүләп яздык дигән. Мин инде аны яратмыйм да алай. Чөнки теге менә үзем эшләргә яратам, мин үзем алып эшләргә. Бер кешенең күзлегеннән приз. Һәм менә шундый гыйбрәтле акыл тупладым мин үземә. Туган авылыңның тарихын чит кеше яза алмый, дөрес тарих язып бирмәскә мөмкин. Чөнки аңа никадәр генә материаллар бирсәләр дә, ул бит авылның менә минем мәчесенә кадәр, этенә кадәр белеп тора идем мин теге ниләрне. Ул миңа таныш, һәрбер өйдәге кешеләр таныш. Инде бер җөмләне ишетүгә бу кешенең минем теге гомер юлы күз алдыма килеп баса. Чит кеше. Һәм хәзер менә ул ничектер гафу итегез, бу авыл тарихларын язу өлкәсендә генә түгел. Сәнгатькә дә, мәдәниятка да, әдәбиятка да шактый килеп кирде, менә кәсепчеләр, көнлекчеләр күбәеп китте. Мин үзем бик риза булмыйча әйтәм дә, ник җырлатасыз инде бу кешене дим дә, алар бит акча түләп җырлый дигән сүзләрен дә ишетергә туры килә инде. Менә ул шактый безнең алга түгел, артка сөйри. Һәм шунсы да бар, хәзер беркем бер нәрсәне тикшереп тормый. Безнең морза нәселләре бик күбәеп китте. Мин әле көтеп торам, менә хан нәселләре шактый күбәеп китмәгәе дип. Монда инде кешенең иманы, аның иманына тугрылыгы һәм аның ялганлый белмәве. Әмма кәсепчелек булдымы ул бит инде, ул китап акча китерә. Ул кеше инде тиз-тиз генә анда намусы булмаса, ялганнарда язып куярга мөмкин дип фаразладым мин менә шушы эшемнең нәтиҗәсеннән шундый нәтиҗәгә килдем. Шәмсия ханым, үзегез бит инде әйттегез, яза сәйберләр шактый күп дип, менә авыл тарихын язып тапшырдыгыз, китап чыкты, Аллага шөкер. Инде ниләр өстендә эшлисез дип әйтү дөрес түгел, ниләр иҗат итәсез, нәрсә белән мәшгульсез, ниләр язасыз? Бу авыл тарихын тагын шуны әйтеп үтим әле. Бу монда бит инде авылның һәрбер кешесе кермәде. Һәм ул керә дә алмый. Аның әһәмияте дә юк, теге бөтен кешене кертү. Шуннан мин телефоннарымны куйдым, һәм мин монда нәрсә? Мин нинди сүз әйтсәләр дә ул сүзне күтәрергә әзер идем. Мине орышсалар да, гаепләсәләр дә, чөнки мин үземне Аллага шөкер, Алла каршында вазифамны үтәдем димен. Мин шушы югалып барган материалларны туплап калдыра алдым дип уйлыйм. Аннары соң миңа инде шылтыраталар. Китабыңда безгә урын калмадымы синең? Мәйтәм, күпмедән мәйтәм, ничә еллар мәйтәм, энекәшем дә әйтеп килгән сезгә, мин дә әйттем, мәйтәм, язырга дип әйтеп язып. Үзең язырга идең, без бит инде теге яза белмибез диләр инде, менә шулай итеп андыйлар да булды. Менә шул китап мәсьәләсендә Аллага шөкер, мин бу эшне эшләп чыга алдым. Әлбәттә, тарихчылар инде бу китапка илтифатларын юнәлтмәгәннәрдер дип уйлыйм мин, чөнки
исеменә бәйләнүчеләр булды. Менә Бакый Булбаек, ул бит инде теге дөнья дигән булып. Әмма безнең Бакый Урманчыга менә Бакый дип исем кушканнар, ул 100 яшькә җитә язды. Бу мәңгелек мәгънәсендә, мәңгелек Булбаек мәгънәсендә. Мин инде бу эшемне төгәлләп, хәзер мин ничек? Мин шундый нәтиҗәгә килдем. Әйтәм, минем архивымны балаларым никадәр генә акыллы булса да, минем архивымны актарып, менә шушы китап кебек инде. Минем шигыремне, кагазга язган шигыремне аңлап та бетермәскә мөмкиннәр. Гәрчә мин бик төзәтеп язмасам да. Нәрсә уңайына язылды икән дип башлатырга. Мин инде шуңа шушы параллель рәвештә алып барам һәм мин Аллага шөкер кыйбла барлау дигән бер шигырь җыентыгы тупладым. Мин гәрчә инде әйтәм, халкыма гомерем буе хезмәт итеп, бушка хезмәт итеп, акчага китап чыгармыйм дисәм дә, хәзер инде әле акчага чыгару дигәндә дә мин шактый соңга калганмын, кыйммәтчелек заманына килеп чыктым. Ләкин инде башладым икән мин эшемне төгәлләргә яратам. Ул Аллаһ бирсә, менә ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгына бик матур бүләк булыр дип уйлыйм. Һәм мин инде мине яратканга сорыйлардыр димен. Акшарлак газеталарыннан, әллә койлардан әйтәләр, сезнең шигырьләрне сорыйлар. Шуңа ышанып инде минем иҗатымны яратучыларга да бер бүләк булыр димен. Аны мин 1000 дәнә чыгарырга җыйлам. Ул инде үз акчаңны түләп чыгаргачтын, ул шактый тиз чыгарга тиеш. Аллаһ бирсә, ул каядыр апрель азакларына чыгып та җитәр дип уйлыйм. Һәм инде прозаларымны менә бер том проза китабы әзерләдем. Шигырьләр инде минем җыйсаң бер 3 томга җыелыр иде. Бер 2 том шигырь китапларымны әзерләп утырам. Алар инде чыгармы юкмы? Һәм минем шундый бер бик начар гадәтем бар. Язган әйберне шунда ук исетми, суытмыйча вакытлы матбугатка булсын, китап итеп чыгару булсын, ул шир белән ширләмим. Ул начар инде әлбәттә. Мин инде аны теге тиз генә чыгару шәендә дә түгел, әмма тупласам, Аллаһ бирсә инде үзем исән вакытта ул кайчанда исә берәр дөнья күрер дип өметләнәм. Амин. Инде менә шигырь дип ышандырдык, тамашачыга берәр шигырь әсәрегезне дә укып китсәгез. Мин инде шушы бүгенге сөйләшү темасына туры килгәнрәк бер шигырьне укырмын. Ул кагаздан карарга туры килер, чөнки дулкынланганда яттан белеп булмый. Насихат дип атала. Яхшы. Без бу җиргә татар булып яралганбыз. Шәшелгәнбез, сибелгәнбез, таралганбыз. Нинди кытга, ни илләрдә яшәсәк тә, телне саклап, милләт булып калалганбыз. Хурланганбыз, таланганбыз әллә ничә. Һәр тарафтан усал тарих җиле исә. Аллаһ шаһид, аягүрә һаман татар. Тик иелгән башны гына кылыч кисә. Бердән булсак, усал җилләр безгә тимәс. Кемдер килеп милләтеңне сакла димәс. Анан карынында сиңа ингән тел ул. Эй татарым, үз телеңне сөеп сөйләш. Нәкъ менә шуның дәлиле буларак без Бакый Булбаек дигән китапны бүген тәкъдирләдек. Шәмсия ханым, сезгә зур рәхмәт. Чыннан да менә бу эшкә алынганыгыз өчен бик саллы, бик матур китап, яхшы ядкәр, истәлек. Монда инде тарихын беләсе килгән кешегә барысы да әзер. Әле бит аның менә баяда әйткән идегез, кеше һәрбер кеше дә архивка барып аны эзләп таба алмый. Аннары кешегә менә җитешле, аңлаешлы дәрәҗәдә барысы да эшләнгән. Шуның өчен сезгә зур рәхмәт. Төбәкчеләр сафына аяк басуыгыз белән тәбриклим. Рәхмәт. Иҗади уңышлар сезгә. Рәхмәт сезгә дә иҗади уңышлар. Амин. Хөрмәтле дуслар, студиябездә кунакта Татарстанның атказанган сәнгатьчесе, шагыйрә, журналист, СССР һәм Татарстан Республикасының Язучылар берлеге әгъзасы Шәмсия Җиһангирова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.